Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Sizin bilen her vakit birge bulduğumuzga kuanıp, bütün dünyaya sevilgen milletteşlerimizin yaşayışı turmuşundaki vakıgalarga köşkenişi, hürmetli hatın kızlarımızını beyram bilen tebrik ederiz. Bu yılgı yaz beyrami sizni bar tek matur haberler bilen yine şatlandırsın. Dünyalar imin bulup, yakınlarınızın kadrinde yaşarga yazsın. Siz Tatarlar tapşırığın karısız bugünkü programda. Şahıslar sahifesinde radyo diktori Feyruze Mesut. Hayırlı gün, hürmetli radyo dinləyicilər. Tataristan Respublikası Radyosu'nun ertəngi tapşırıların başlayırız. Astana şəhərində Əbilər Alğa bəygisi. Özünün deviz, miras kötüp yaşama, miras kaldıran deyip yaşa. Magnitogorsk'da Kızlar Yıldızlar yarıştı. Unes bu, keyifler şek bu konuda. Şıksan eğer uğramda gün boyu oynayıp yazsın. Şıngiz Aytmatov'un enisi Nəğimə Aytmatov yazmışı. Sağ bulığız, işikler yabıla. Metro stansiyalarında əlgi sözlərini yeş iştirgə turu kile. Yumuşaq ahəngli tavuş iyəsi ilikki radiodiktor Feyruze Mesut. Ул Tataristan Radyosunda 25 yıl işli, şirik asır boyu tınlavçılarını tavuşu bilen irkelep uyata. Hazirde zatlılığı bitmez tükenmez derti bilen şak qatıra. Şahıslar sahifesinde Feyruze Mesut. Sağ bulunuz, işikler yollar. Kilesi tutalış, Галиәскәр Камал театры. Асап Вәлиевнең трамвайчы кыз турындагы җырында йомшак, колакны иркәли торган тавыш яңгырый. Баштара ганы 4-нче, 6-нчы трамвайларда гына ишетергә мөмкин булса, соңрак Казанның бөтен автобуслары Фейрузе Месут тавышы белән йөргән. Хәзер аны нигездә метро станцияләрендә ишетеп була. Инде бәйрәм вакытларында мин чыгып авызымны гына ачам, бер җөмлә генә әйтәм, шып булалар. Чөнки тавыш таныштыгындаймы? Татарстан Республикасы башкаласы Казан дигүгә шып булалар даймы? Соңна мен әйтәм инде, сак булыгыз, ишекләр ябыла. Киләсе тукталыш Кремль станциясе. Заманында һәр йортта иртәне Фейрузе Месутның Казан сөйли дигән сүзләре белән башлаганнар. Ул һәр тыңлаучының гаилә әгъзасына әверелгән дисәк тә ялгыш булмас. 25 ел буена җыр, музыка яңгырата, яңалыклар, төрледән төрле тапшырулар эшли, һава торышын сөйли. Кайбер тамашачыларыбыз парканатлар тапшыруын хәтерлидер дә әле. Ул конкрет геройлар, конкрет язмышлар, конкрет кешеләр. Шуңа күрә аны яздырган вакытта шул хәтле йөрәкләр тулып китә иде. Шәхесләрне иң беренче чиратта туган ягы, гаиләсе билгели. Фейрузе Месут Актанышта иҗади гаиләдә дөньяга килгән. Әтисе Месут Әлфия Афзалованың беренче гармунчысы да була. Әнисе Сәмәрә матур җырлый. Әтибез безнең гармунчы. Ул әле гармон мастеры, үз куллары белән бик күп хромкалар, тальян гармоннары, аккордеоннар эшләгән кеше. Әни дә аңа булыша иде. Әни бик матур итеп җырлый торган. Спектакльләрдә төп рольләрне башкарган Сәмәрә, аны инде гел артистка Сәмәрә дип йөрткәннәр. Артист булган инде ул. Өйләрендә бер вакытта да җыр моң тынмаган. Актанышка килгән артистлар гел аларда куна. Клубта гаилә концертлары оештыралар. Безнең әтиебез бик шундый хыялый кеше иде. Ул Казанга килеп монда комиссионный магазиннан шушы физгармонны пароходка салып Актанышка алып кайта. Аның тавышы шул хәтле матур иде, органный музыка була бит инде, шул хәтле һәр нотасы аның яңгырый иде. Саклый алмадык инде без моны. Моны игап кайттым хәзер. Бәлки берәр мастерга күрсәтеп, моны инде җанландырырга бәлки булыр, мөмкин булыр. Фейрузе Месутның фатиры музейны хәтерләтә. Монда хәтта әллә ничә төрле самавыр да, 100 еллык ит тарткыч та бар. Үтүк әтисеннән калган француз сәгатен күрергә мөмкин. Мин бик яратам борынгы әйберләрне. Мен дусларым әйтәм, әгәр дә сезнең игездә сезгә кирәкмәгән борынгы әйберләрегез булса, бер кая куймагыз, ташламагыз, миңа гына китерегез дип әйтәм. Әмма дикторлык эшенә урау юллар белән килә ул. Кичкенә вакытта тракторчы булырга теләгән. Мәктәпне тәмамлагач, 1 ел мәктәптә укыта. Аннан Казанга китеп, 3 ел балалар бакчасында тәрбияче булып эшли. Аннан соң гына мәдәният институтына укырга кергән. Сөйләм телен данлыклы Асия Хәйруллина укыта, ә курс җитәкчесе Батулла.
театр артисты булса да уңышка ирешер иде, тик язмыш үзенекен итә. Безнең буладыр имтиханнар. Шул имтиханга килде радиодан Әминә Шаһиәхмәтова дигән бер ханым. Ул бик иплегенә инде тыңлап торды да инде Фирүзә дие, синең дә тавышың ди бик үзгә дие, сиңа дия радиога килеп кара кирәк ди, безнең дә конкурс булачак ди. Фәйрүзә Мәсгудны радиога конкурс аша 120 кеше арасыннан сайлап алалар. Аннан Мәскәүдә дикторлыкка да укып кайта. Тәнкыйть тә күп булды инде, чөнки конкурстан үтмәгән ханымнар бик күп хатлар оештыра башладылар миңа каршы. Тавышым ямьсез, тавышы шул хәтле инде укый белми дип, бөтен кеше миңа шалтыраталар иде инде, хатлар язалар иде. Инде мине кияүгә алырга да теләүчеләр булды инде. Анда килеп мине саклап йөрүчеләр дә булды инде. Булды бик күп булды шигырьләр әйткән. Ул вакытта Татарстан радиосында 4 диктор гына эшләгән. Кая барсалар да аларга хөрмәт белән карыйлар, зурлыйлар. Шул ук вакытта җаваплылык та көчле. Цензура утырадыр итегендә өстә. Цензура бар иде вакытта. Анда бер сүзендә өстәргә ярамый. Анда редактор биргән текстан син тайпылырга тиеш түгел. Син аны инде укырга тиеш. Син бөтен менә күңел җылыңны, андай үзеңнең мөнәсәбәтеңне бу материалга карата син аны биргә тиеш тавыш белән. Анда интонация белән биргә тиеш индеме. Әле институтта укыганда ук Фәйрүзә Мәсгуд Гайдар исемендәге мәдәният йортында халык театры оештыра. 10 ел мәктәптә балалар театрын җитәкли. Спектакльләр куялар, гастрольләргә алып бара. Бик талантлы Мария Винокурова дигән рәссам бар иде. Ул безгә декорацияләрне эшли иде. Аның шундый шөгыле бар иде. Балчыклардан төрле сыннар ясый иде. Аның белән шайтып өйрәнеп, менә аның белән без шайтып төрле ниләр эшли башладык инде. Менә буларны эшлим дә балаларның яслегә, детсатларына, мәктәпкә бүләк итәм индеме. Бүләккә инде булар бөтенесе бүләккә китеп бардылар. Ул бер кайчан да зарланмый, һәр вакыт көлеп кенә тора. Әни әйтәдер, кызым, менә авызың тулы кан булса да син аны төкермә. Бер кемгә дә күрсәтмә. Син аны белмәсеннәр. Кешеләр белән очрашкан вакытта гел якты чырайлы бул дип, әнинең менә шул сүзләре минем гел истә. Шулай булса да, уңышлы кеше янында көнләшүчесе табыла бит аның. 120 ел элек Фәйрүзә Мәсгудкә өр-яңадан яши башларга туры килә. Юбилейын үткәрәм дип йөргән вакытлары, билетлар таралган, афишалар чыккан. Миңа һөҗүм ясадылар, һөҗүм иттеләр. Подъездда. Башыма мин аңламый калдым инде. Мин җыгылганмын, җыгылып инде шунда күршеләрдә бер эт пикаты өргәчтән чыгып караганнар, нәрсә булды микән, нишләп өрәм икән дип карасалар, мин анда аунап ятам. Минем күзем булай карала башлаган, уже бит менә монда карала тигеп башка бергәч, уже гематома киткән, кап-кара булып инде мин әле хушта югалткан бит инде, мин хушсыз инде мине илтеп куйганнар нигә больницага. Шунда ук операция, шунда инде әйткәннәр, инде 50-гә 50 дип. Я исән кала, я яшәп кала инде. Бу хакта бөтен газета, журналлар, радио, телевидениедан хәбәр итәләр. Халык хастаханәгә чәчәк ташый, дугалар укый. Һәм могҗиза. 16 февраль үзенең туган көнендә Фәйрүзә Мәсгуд күзләрен ача. Мин бик рәхмәт Аллаһ Тәгаләгә, мин инде намазда булмасам да, мин бик ышанам. Менә бик ышанам, иртән бисмилла белән башлыйм инде бөтен. Минем бит балаларым да шул хәтле акыллы булып үстеләр индеме. Уйлап карасаң, инде мин бик ирсез калдым. Ирем инде вафат инде ирем. Менә кызымны да инде, улымны да инде мин үзем аларны укыттым, үстердем дип әйтәм инде, аларга ниндидер юллама бирдем. Фәйрүзә Мәсгудның кызы Америкада, улы Алман илендә яши, дизайнерлар. Фәйрүзә ханым аларга еш кунакка бара. Гомумән дөнья күрергә, сәяхәт итәргә ярата. Инде кая гына барса да эшләпә ала икән. Әгәр дә минем кичкене вакытта фотоларны карасаң, анда мин гел баш кием белән, я җаулык бәйләгәнмен, я башка бер нәрсәләр кигәнмен. Кичкенәдән үк мин эшләптер менә башымны каплаганмын инде. Шуңа күрә мин шулай яраткач, минем сеңлем Әлфия Самаркандта яши торган, әйттем инде. Арт студияда шундый матур киемнәр, тегәләр алар баш киемнәре, бөтен аларның конкурсларда катнаша. Түбәтәйләр инде булар. Мин аларны һәр вакытта киемгә карап, ниндидер кием әле радиода эшләгән вакытта җаулык бәйләп йөргән. Җаулык матур иттереп, анда аларда Самаркандта бик матур җаулыклар бар, калагайлар. Шунда инде аларны бәйләп йөргән җаулык белән.
заманында юбилейлар, концертлар, сабан туйлар алып барган. Хәзер айрым бер төркем белән Скандинавия йөрешенә чыгалар икән. Тик торырга яратмый. Минем диктор һөнәрем бик бәхетле дип аңлыйм. Чөнки без менә соңгы буын дикторлар. Бездән соң уже дикторлар юк, алып баручылар. Шулай бит? Кая барсам да мин үземне хис итәм диктор буларак, мин үземне хис итәм шул алып баручы буларак. Кешегә дәрт истим, кешеләрне бийтә башлыйм, җырлата башлыйм, менә мин микрофон гына бир минем кулгайма. Мин бик бәхетле дип аңлыйм мин. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. 8 март хөрмәтенә Астана шәһәрендә ел сайын үткәрелә торган әбиләр алга бәйгесе узды. Конкурсның максаты өлкәннәрне иҗатка тарту һәм үз белемнәрен, гореф-гадәтләрен яшь буынга тапшыру. Быел Екибастуз, Кокшетау һәм Астана шәһәрләреннән командалар чыгыш ясадылар. Катнашучылар иҗади номерлар әзерләде, татар йолаларын һәм милли кухня ризыкларын тәкъдим итте. Тулырак киләсе сюжетта. Әбиләр сокланырлык тормыш юлы үткән кешеләр, һәммәсенең үз язмышы бар. Алар зирәкләр, уңганнар, киңәшчеләр, балалар үстергән аналар һәм әбиләр алга бәйгенең 4 сынавының беренчесендә алар үзләре белән таныштырдылар. Безнең девиз: Мирас көтеп яшәмә, мирас калдырам дип яшә. Узган елларда конкурс төрле этнослар арасында узса, быел Екибастуз, Кокшетау һәм Астана шәһәрләренең татар үзәкләре вәкилләре катнашты. Кунаклар, киләләр яшьләр, киләләр. Әйдәгез марш алыйлар. Киләсе бирем кысаларында әбиләр татар ялларын белүләрен күрсәттеләр. Менә сезгә килен төшерүдә, су юлын күрсәтүдә Екибастуз шәһәре командасының кызлары шул кадәр чын булып күренде ки, шуңа күрә залда булган һәр кеше каз өмәсе традициясенә тагын да тирәнрәк чумалды. Һәр бәйге сайын әбиләрнең яңадан-яңа сыйфатлары ачыла барды. Алар шигәләр дә, бәйлиләр дә, бакчада җиләк-җимеш тә, яшелчә дә үстерәләр, шигырьләр иҗат итәләр, оныкларын да тәрбиялиләр. Менә интәмле сынауга да вакыт җитте. Һәр команда милли тәмле ризыклар, бәлеш, гөбәдия, кош теле, ошпошмак, шәк-шәк пешереп алып килгәннәр. Менә бу ошпошмак, бик матур ризык. Жюри әгъзалары аларның тәмен лаеклы бәйләгәннәр дип ышанабыз. Нинди шәһәрдән килдегез? Без Кокшетау шәһәреннән килдек. Шундый буран көндә, шуңа карамаенча, килдек бик яхшы иттереп, менә сезгә кунакка, безне бик яхшы каршы алдылар, рәхмәт. Инде үзебезнең белгән һөнәрләребезне, татар халыкларының гореф-гадәтләрен күрсәттек. Барыгызга да исәнлек, сәламәтлек. Алдагы киләсе 8 март халыкара хатын-кызлар көне белән чын күңелдән котлыйм. Исәнлек, сәламәтлек, гаилә бәхете, рәхәт тормышта яшәсеннәр. Мәңге булсын дуслыгым, татарым мен казагым, дуслык, бәхетлек мәңге булсын. Без бик шатбыз. Татарлар белән шулай дуслашып торырга, шундый бәйгеләр булсын, татарлар бергә булсын, татар халкы яшәсен. Жюри әгъзаләренә командаларны бәйләү бик авыр булды, чөнки аларның һәр кайсы аерым сынауларда иң яхшысы иде. Ахыр чиктә дуслык җиңде. Богатство бабушки измеряется не деньгами, не карточками банковскими, а количеством внуков. И поэтому в номинации Ингбоями самая богатая бабушка победила у нас Фатхиева Хария, город Кокшетау. Бәйрәм кысаларында һәр катнашучы махсус номинациядан диплом алды. Алар арасында иң моңлы, иң нәфис, иң зирәк, иң иҗади һәм милләткә тугры әби билгеле булды. Әбиләр өчен урын да мөһим түгел, олы шатлык, газиз, яраткан әби булуда ди үзләре. Шундый матур бәйрәм безнең кайфыбызны күтәрде. Рәхмәт сезгә. Миңа да бик шады бәйрәм. Без җырлап, биеп, куанып киттек. Менә шулай күңелле төбәк ара әбиләр алга бәйгесе Астана шәһәрендә узды. Киләчәктә дә катнашчыларга озын гомер һәм иҗади илһам телибез. Әдиләт Хөбәтова, Татарлар, Астана шәһәре, Казакстан. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Магнитогорскида кызлар йолдызлар ярышты. Үлеш бу, кайфләр шәп булганда. Чыксам әгәр урамга, көн
Көне буе уйнап йөрсен. Шыңғыс Айтматовның әнисе Нәғиме Айтматова язмышы. Барысы да көтіп алған бірінші язғы бәйрәмне Магнитогорский халыклар дуслыгы йортының татар мәдәнияты бүлеге хезмәткәрләре киң билгеләп үтә. Традиция буенча биредә әбиләр, әниләр, киленнәр конкурслары оештырыла. Быел исә кызлар ярышты. Кызлар йолдызлар конкурсында катнашучыларның чыгышлары тамашачыларга язгы кәеф һәм бәйрәм мизгелләр бүләк итте. Сәхнәгә чыгар алдыннан соңгы әзерлек. Нәйлә Бравко кызына караганда күбрәк үзе борчыла. Переживаем, потому что первый раз такой конкурс вообще. Не знаю, к чему готовиться. Ну так вроде подготовлены нормально. Надеюсь, что все будет хорошо. Бер ай әзерлектән соң конкурсантлар, аларның якыннары өчен дә дулкынландыргыч көн килеп җитте. 9 яшьтән 12 яшькә кадәрге 7 кыз сәхнәгә чыгып басты. Үзе белән таныштырып, кызлар актив, чагу тормыш алып барулары турында сөйләделәр. Киләчәккә планнары һәм хыяллары белән уртаклаштылар. Һәр берсенең максаты бер үк, уңышлы булу. Ә моның өчен нәрсә кирәклеген ачык аңлыйлар кызлар. Кызлар тормыштагы максатларын да түгел беләләр. Алина Дәүләтбаева үзен спортка, нәфис гимнастикага багышларга тели. Арина Закирова компьютер программалары буенча белгеч булырга план кура. Беренче имтиханны кызлар тамашачы алдында тотты. В каком порядке расположены цвета на флаге Республики Татарстан? Зеленый, белый, красный. Зеленый, белый, красный. Это правильный ответ. Конкурс кысаларында кызлар Татарстан тарихын өйрәнделәр. Халыклар дуслыгы йортының этнографик музеенда булып, татар йорты, көн күреше, милли кием белән таныштылар. Это сырье, полотенце. Так, для чего они служили, эти полотенца? Это дарили на праздники, украшали этим дома. Кызлар үзләрен кул эшләрендә дә сынап карадылар. Конкурсның бу этабында аларга халыклар дуслыгы йортының татар мәдәнияте бүлеге хезмәткәрләре ярдәм иткән. Милли бизәкләр кулланып, үз куллары белән iPhone өчен очракларны тектеләр. Жюри кул эшләренә бәя биргән арада сәхнәдә рәсем буенча чын ярыш кызды. Туп өстендә портрет язарга һәм яулык бәйләргә. Бу биремне кызлар билгеле бер вакытка башкарырга тиеш иде. Так, давайте, на голове должен быть платок обязательно. Татарская куколка у нас должна получиться. Аннары кызлар үз сәләтләрен күрсәттеләр. Тамашачыларны Игезә Гафароваларның дуэты сөендерде. Алина Дәүләтбаева сәхнәдән тәүге тапкыр үзенең гимнастик чыгышын күрсәтсә, Латифа Сысоева беренче тапкыр татар телендә шигырь укыды. Ул аны хатта театрлаштырганда. Булеш бу, кайфлек шәп буганда. Чыксаң әгәр урамга, көн буе уйнап йөрсәң. Конкурска әзерләнеп, кызлар шулай ук татар биюләрен башкарырга да өйрәнгәннәр. Кем аны яхшырак үзләштергән, тамашачыларның алкышлары күрсәтте. Конкурска йомгак ясап, жюри әгъзалары үз карарларын игълан итү өчен сәхнәгә күтәрелделәр. Практически все ровненько шли. Вот ровненько. И поэтому мы решили немножечко по-другому. Не первое, второе, третье место дать, а по номинациям. Красивым номинациям, так же, как наши звездочки. Алина Давлетбаева. Вот ты у нас сегодня звездочка вдохновения. Йолдыз стиль, йолдыз сөйкемлелек, йолдыз сәнгать. Шундый матур исемнәр бәйгедә катнашучыларның һәр берсенә бирелде. Мне очень понравилось, я получила множество эмоций незабываемых, они всегда останутся у меня в сердце. Буду всегда помнить каждую участницу, ведь они для меня стали отдельной частичкой в сердце. Сәхнәдә чыгыш ясаган йолдызларның әти-әниләре, туганнары да шат иде. Бәйрәм чарасы көнне улысының да, кешесенең дә йөзе көлү һәм елмаю белән балкыды. Магнитогорстан Гөлдар Хафизова, татарлар. Нәгимә Хәмзә кызы Айтматова исеме һәр кемгә таныш дисәк, ялгыш булмас. Ул танылган язучы Шыңгыс Айтматовның әнисе. Аның Татарстанның Кукмара районында урнашкан Мәшкәрә авылы бае Хәмзә Габделвалиевның кызы булуы билгеле.
Ә бит ул искиткеч шәхес, киң кырлы һөнәр иясе була. Кулак баласы, халык дошманы хатыны буларак та күпне күрә. Ләкин көчле татар хатын-кызы буларак сынмый һәм сыгылмый. Балаларын да шәхесләр үз эшләренең остасы итеп тәрбияли. Кыргызстанда халык язучысы Шыңгыз Айтматовның әнисен Нәгыймәне белмәгән кеше әз. Аның нәселе башында Татарстанның Кукмара районы Мәшкәрә авылы бае Хәмзә Габделвалиев тора. Кыргызстан якларына да Хәмзә бай сәүдә эше белән шөгыльләнер өчен килә. Ул 1860 елларны монда килгәннәр. Алар килеп, беренче теге Караколның җанында Теплоключенко дигән авыл бар. Шунда туктаганнар. Андан кейін мында Караколга көчеп, bir 2 этажлы үй алып, турмушын хатын алып, бияктан 8 балалы булган. Сол 8 баланың арасында Нагима деген безнең бик аталган апабыз Чингиз Айтматовның әнисе була. 1904 елның 7 декабрендә туган Нәгыймә мәктәп яшенә җиткәч, башта 3 ел мәдрәсәдә укый. Аннары Караколда кыз балалары өчен рус гимназиясын бетерә. Медицина техникумына укырга керергә тырыша, ләкин кулак кызы булганга аны алмыйлар. Совет хакимияте яклы булуын күрсәтү өчен комсомолга керә. 1925 елны кыргыз егете Туракул Айтматовка кияүгә чыга. Туракул Җалалабад кантон комитеты секретаре була. Нәгыймә шәһәр башкарма комитеты секретаре вазифасын башкара. Кыргыз хатын-кызларын гаилә зулымыннан азат итүдән, алар өчен ликбезлар, клублар, табиблар ярдәме оештыруда актив катнаша. 1934 елда алар хәзерге Бишкек шәһәрендә яши башлыйлар. Туракул Кыргызстан компартиясенең 2нче секретаре булып эшли. Нәгыймә бер артлы туган балаларын тәрбияли. Шуннан соң Мәскәүгә яшәргә китәләр. Тик 1937 елда Яшь Кыргыз Республикасын актив төзүчеләрне эзәрлекләү башлана. Шуларның берсе Туракулда була. Туракул 1937 елның август ахырында Нәгыймәне балалар белән поездга утыртып, Кыргызстанга җибәрә. 1938 елны аны атып үтерәләр. Нәгыймә 4 баласын ялгыз гына үстерә башлый. Лаеклы ялга чыкканчы, халык дошманы хатыны һәм кулак баласы буларак вак-төяк эшләрдә эшләп көн күрә. Балаларына биргән гыйлем һәм тәрбия аларга кыргыз халкының күренекле сәнгать һәм фән эшлеклеләре булып җитәргә ярдәм итә. Хәзер танылган нәселнең исемнәрен мәңгеләштерү буенча Караколның татар-башкорт оешмасы да шактый зур эш алып бара. Урам бар. Нәгыймә Айтматова. Безнең инициатива татар оешмасының инициативасы. Андар безнең центральный площадь безнең инициатива буенча исем куштылар. Площадь Чингиз Айтматова дип. Хәзер без күтәреп ятабыз памятник Чингиз Айтматова куйык, потому что безнең шәһәр непосредственно связан исем белән. Даже урам Чингиз Айтматова юк, только площадь. Без әйтәбез менә. Бездә туристлар киләләр. Туристлар килгәндә гел сорыйлар. Чингиз Айтматовның музее бармы диләр? Сездә. Алар Чингиз Айтматов буенча күбрәк беләләр, чем безнең ил белгәнче. Беләсезме? Бездә музейда юк. Вот. Бездә менә монда офиста уголок бар Чингиз Айтматова. Краеведческий музей да бар безнең уголок. Ну, остальное yok пока. Зөһрә Фатыйхова, татарлар, Каракол шәһәре, Кыргызстан Республикасы. Бүгенге шулар, кадерле тамашачыларыбыз, хөрмәтле хатын-кызларыбызны тагын бер кат бәйрәм белән тәбрик итәбез. Кояшлы, матур көннәр сезгә. Исән-имин булыгыз.